Без менә Шамонин авылында Шамонин авылында Валиев Гаяз абыйларда кунакта. Менә Рәйф апа аш әзерләп тик йөри, гармун янына килми әле что-то. Ну, бары китереп, үзе җырлатабыз инде без аны. Гаяз абый, сорау. Менә әле җырыңны җырлайым дип әйттең бит, иң беренче җырга өйрәнгәнсең булып чыга инде. Җырлагансың, шуннан соң ничек сиңа гармунга мөхәббәт уянды дип сорайык әле. Ничек уйнап киттең? Каян гармун таптың ул вакытларда? Шуларны сөйләп бирә кыен булса да. Мин гармунга ул мөхәббәт ана шул җыр белән бергә килде инде ул, конечно. Мин, ну, безнең өйдә гармун булмады. Гармун юк иде. Бездә менә мин кайберләр бит инде өйләрендә гармун булып өйрәнгәннәр. Шуңа минем бер двоюродный Рафаэль Халиков белән бергә үстек без. Аның әтисе белән минем әни бер туган инде. Бергә укыдык, бергә йөрдек. Ну, аның әнисе Агуны инде уты Җәмил әби, ул гел биеп, атлаганда да биеп йөри торган иде. Тыпылдатып хәтта итеп бии торган. Шуңадыр инде алар Рафаэль өйләнсен дип аларга гармун алдылар. Шушы Рафаэльга. Шуннан соң шушы Рафаэльга гармун алдылар да, без хәзер икәүләшеп шул гармунга ябыштык бит инде. Кем өйрәнә, ничек өйрәнә. Шуннан бер язгы каникул вакытында Сарай башына лапаска мендәбез дә, әй, кыйландырабыз теге гармунны, көй чыкмай башта. Шуннан капыл гына көй килеп чыкты. Минем Умырзая дигән җырны беренче тапкыр гармунда шуңарга өйрәнә башладым мин. Шул җыр килеп чыкты да, шуннан соң Рафаэль дә уйный башлады. И шушы үземнең гармун булмагач, Нишләргә? Шуннан мәктәптә гармун бар иде. Безнең мәктәптә. Әти мәктәптә эшләй бит инде. Җәйге каникулда тегеңәрдән сорап теге гармунны алып тордым. Алып тордым да, тотындым теге гармунга ябыштым. Көндез дә шул гармун, төнлә дә шул гармун. Шуннан соң шушы бер җәй эчендә мин шушы гармунны моны әлегечә өйрәндем инде. Анда Мунсаның салонында күбрәк уйнарга туры килде бит инде. Сарай башында өйдә бит гармун кычкыртып утырып булмый, кеше барда өйрәнеп. Менә шулай өйрәнеп киттем инде гармунга. Менә шул көеңне ишләсәң, уйнап кына күрсәтә әле, Газ абый. Җырласаң, иш әйбәт була инде. Дигән җырны иң беренче өйрәндем. Ой, матур җыр бит инде, бу җырны мин яратам. Рәхмәт, рәхмәт, Газа бу җырларны өйрәнгән. Шуннан китте инде дальше бит.